Сәхнә түрен балкыттылар. Бүген Казанда өлкәннәр фестиваленең гала концерты узды. Пандемия сәбәпле аны ачык һавада үткәрәләр. Шулай ук онлайнда карап була. Быел фестивальдә 300дән артык кеше катнашкан. Яшь йөрәкле өлкәннәр белән Чулпан Касыймова урлашып кайтты. Үзегезнең иптәшегез Наила апа белән тәмлеләп җиләк баринс белән чәй ичегез. Вахит Галиевка 94 яшь. Балкышта ул иң өлкәне. Ел саен үзе иҗат иткән шигырьләрен чыгып сөйли. Аларны кигә салып җырлый да. Хатыны белән 74 ел бергә яшәп 9 бала үстерәләр. 59 онык-оныкчыклары бар. Гомер буе ничектер җырларга да яратканым инде. Шигырь, аннан 7нче класста укыганда минем шигырьләр белән стегәйтә чыгаргандан хәтерлим. Скажем всем, кто упрекнет. Сергей Крайнов белән Сания Ибрахимова фестивальдә икенче тапкыр. Гәрчә дуэт оешканга 7 ел булса да, тернәкләндерү үзәгендә дәваланган вакытта бер-берсенең җырлавын ишетеп, бергә чыгыш ясарга булалар. Дуэтыбыз да бәхет дип атала. Ул бәхет дип аталган ул исемне дә безгә кешеләр бирде. Башта рус җырларын гына башкарсалар, хәзер Сания Ибрахимова Сергейны татарчага да өйрәткән. Элде син бар әле бәхеттеме, элде син бар әле дөньяда. Быел Балкыш фестиваленең гала концерты ачык һавада үткәрелә. Пандемия сәбәпле барлык катнашучылар да чакырылмаган, аларны алдан барып төшерәләр. Фестиваль үзе онлайн күрсәтелә. Аны республиканың барлык халкы тамаша кылала. Кисергә туры килде. Узынлыгында, концерт узынлыгында без районнарда һәр районга ярышыр сәгать биргән булсак, бу ел без 15 генә минут бирдек. Шуңа да карамастан фестивальгә барлык районнарда кушыла. Катнашучыларны бүген Рөстәм Миннеханов та котлый. Аның теләкләрен Ләйлә Фазлыева җиткерде. Хочу выразить вам искреннюю благодарность за весомый вклад в созидательное развитие родной республики. Быел фестивальнең гала концерты Биек җиңүнең 75 тассырның 100 еллыгына һәм Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре исеме бирелү тарихи вакыйгаларына багышлана. Март ayından alıp bizden ilken kişiler, ilken buğun kişileri izolatsiyada oturdular. Hem indi onlar bir-birsini sağınıp, görmüşe, aralaşmışa yaşadılar. Балкыш фестиваленең икенче гала концерты да булачак. Ул октябрь аена билгеләнгән. Чулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.